Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala cuma günlerimizni mübarek kıla kursun. Şuşa günlerimiz bilen Allah Teala bizning derecelerimizni ko'tarsin. Etken hamd senelerimiz Allah Teala'ga erişip, etken salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine yaşırga nasip eylesin. Allah Teala bizge bereketli, itaatli şuşa ömürlerimizni nasip etsin. Бәхет, сәгадәт, күңел тынычлыгы бирсен. Иман байлыгы белән яшәргә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә иткән җәннәтләрендә булырга насыйп етсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәргә булдык Алла бирсә, яшьләрнең тәрбиясе турында. Күбебез монда яшьләр, һәм әлбәттә инде безгә дә кагыладыр. Ул гына түгел, күбебезнең бар яшь балалары, кичкенә балалары бар. Шуларга, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде билгеле бер тәрбия чаралары күрергә кирәктер. Ни өчен дигәндә, мөхтәрәм кардәшләр, без үзебез мөселман булгач, хәзер намазда, диндә булгач, безнең балаларыбыз үзеннән-үзе намазда, диндә булыр дип уйлыйбыз. Кызганычка каршы алар үзләреннән үзләре кирип китмиләр. Алар безгә ошап, яулык бәйләргә безгә ошап, намаз укырга мөмкин. Ләкин күңелләрендә аларның дин булмаска мөмкин. Менә шуңа күрә дә балаларыбыз, яшьләр безне кабатлау гына булмасын өчен, әлбәттә аларга аңлату да кирәк һәм тәрбия чаралары алып бару кирәк. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, бик мөһим. Ни өчен мөһим? Чөнки кай вакытта кешеләр зарланалар, менә яулык бәйләгән кызлар сүгенәләр, үзләрен тәртипсез тоталар. Яки кай бер вакытта, менә әле безнең вакытларда да бар иде ул, яулык бәйләгән кызлар тәмәке тарталар иде. Теге яулык кигән кызның тәмәке тартып тору ул бик сәер бит инде, ул шулай бит. Төркиядә нормально, ләкин бездә инде ул бик сәер күренә торган әйберләр. Кай вакытта әле мөселманнар да бар, намазлы, сакаллы дип әйтик, ләкин үзләрен мөселманча тотмаган. Һәм алардан инде алар турында начар сүзләр килеп ишетелә. Менә алар шундый, алар мондый дип. Бу очракта дәгъват кылып булмый. Мәсәлән, кешегә әйтәсең, балагызны мәчеткә бирегез, тәрбияле булыр дисең, ул әйтә, кая дигән бит алар нинди ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең балаларыбызга кайчакта шушы тәртип, тәрбия безнең җитеп бетми. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям балаларга карата, яшьләргә карата бик игътибарлы булган. Ул бер вакытта да яшьләрдән читтә йөрмәгән. Балалар әле кичкенә, булар яшь тулар бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе пәйгамбер була 40 яшендә. Мәгълүм булганча шулай бит. Шуңа да карамастан, Гали радиллаһу анху чын ихлас күңеле белән ислам кабул итә. Ул ислам кабул иткән беренче бала була. Ул вакытта ул кичкенә була. Аның шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хезмәтчесе Анас радиллаһу анху шулай ук чын аның малае булып саналган инде ул җаһилия вакытында. Аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, үги бала ул синең үз балаң була алмый ди. Шуңа күрә ул да чын ихлас күңеленнән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны яратып, шулай бит ислам кабул итә. Җаһилияттә аның баласы анда хезмәттә булып саналса да. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, яшьләр пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга тартылып ислам кабул итәләр. Белгәнебезчә, Абу Җәһлне дә үтерә яшьләр. Булар 2 яшь егет. Уртачаларның яшьләре 14-15 яшьләр була. Алар нәрсә диләр? Бәдер сугышы вакытында килеп сорыйлар уларак сахабалардан, безгә Абу Җәһлне күрсәтегез әле диләр. Нәрсәгә соң ул дигәчтен? Без дә ишеттек ди. Ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны рәнҗеткән ди. Аның турында начар сүзләр сөйли ди. Без аны үтерәчәкбез ди. Һәм алар үтерәләр. 2 яшь егет шулай. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, яшьләрдә киләчәк бар. Яшьләрдә көч бар. Һәм яшьләрдә безнең өметебез бар. Әгәр дә без, әлбәттә, вакытында дөрес итеп аларга тәрбия биреп җибәрсәк. Аларга нәрсә кирәк? Беренче чиратта аларга кирәк бездән игътибар.
аларны үз арабызга кертү, өйрәтү, сабыр итү кирәк. Менә шушы игътибар белән без аларны үз арабызга кертеп, сабыр итеп тәрбияләсәк, алар безгә иярәчәкләр. Яшьләр буларак шулай бит. Әйткәнебезчә, аларның зур булып күренәсләре килә. Шуңа күрә син алар белән зурларча аралашсаң, һәм аларның үз ишең дип тотсаң, бу вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, алар инде синең белән шулай бит хөрмәт итеп йөриләр. Шулай ук сабырлык кирәк. Яшьләр белән балаларны тәрбияләгән вакытта. Бер эшне әллә ничә тапкыр әйтергә була. Өйрәтергә туры килә шулай бит. Булай итмә, булай ит дип. Һәм әлбәттә аларның бөтенләй бер килеп чыкмый. Чөнки синең дә килеп чыкмады ул беренче тапкыр. Шуңа күрә мактап җибәрергә туры килә. Булдырасың, әйбәт булган дип. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безгә аларга мөнәсәбәт кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуңа күрә безгә әйтә, кешеләргә мәрхәмәт белән карагыз ди, кичкенәләр, үзегездән яшьләргә. Олыларга хөрмәт белән карарга кирәк, кешеләргә мәрхәмәт белән карарга кирәк. Хөрмәт белән мәрхәмәтнең шулай бит инде хәрефләре бик ошаш. Мәрхәмәт шулай бит рәхим шәфкатьтән алынган. Хөрмәт хәрәмнән алынган. Хәрефләре ошаш, ләкин бер хәреф бер аерыла. Хөрмәт дигән сүз, димәк, аларның дәрәҗәсе кагылгысыз дигән сүз. Олыларның. Син аларга астан искә карарга тиеш, булар дәрәҗәле кеше. Менә кешеләргә карарга кирәк мәрхәмәт белән, ягъни рәхим шәфкать белән. Аларның ниндидер кимчелекләренә күз йомып. Без кай вакытта үзебез улы булгач инде күп нәрсәне белгәч, нишәргә яратабыз? Бераз яшьләрне мыскыл итәргә яратабыз. Манка тәре, шулай бит инде. Бар җирмә әле монда, син белмисең. Шулай бит, син яшь әле, башың яшь әле. Өйрәтмә, күтеңне өйрәт, бутыңга чыкмасын. Шулай бит. Матур сүзләр бар безнең татар телендә җитә ул. Шуңа күрә дә кай вакытта үзебезне бик истин куеп җибәрәбез. Синең кебек чакта мин тегеләй, булай идем дип шулай бит. Сука тартып йөридем дип. Синең кебек якты чакта дип шулай бит. Безнең балаларыбызга әлхәмдүлиллә сука тартасы юк. Аңа куанырга кирәк, сука тартмаганга. Заманалар икенче булганга куанырга кирәк. Аларның балалары да икенче булачак. Аларның балалары да икенче булачак. Шулай бер сахабаларыбызның берсе Муавия радиллаһу вакытында баласын сүгә икән. Менә синең кебек чакта без булай идек, без тегеләй идек дип. Муавия радиллаһу анһу әйтә, хәзер ди замана икенче, замана үзгәрә ди. Һәрбер кешенең үз заманасы. Әле менә шушы яшьләрне сүгәләрдә берсендә гел телефонда утыралар, компьютерда утыралар ди. Әйтәм, кеше хәзер өендә утыра, компьютер артында. 100 мең акча эшли. Син кинтен җирисең 35 меңгә. Иртән киенеп чыгып китәсең, кырынып ялтыратып шулай бит. Кичлен арып талып кайтып керәсең, хатын ашарга кая дип зур эш башкарган шикелле. Әтеге трусикчан утыра, компьютер артында 100 мең акчаны каршысына китереп салалар. Замана икенче. Ләкин ул кешенең дә тегесен дә монсын да эшләми дип әйтеп булмый. Монда хәзер икенче, мөхтәрәм кардәшләр, вазгыять. Шуның өчен дә без дә моны яшьләргә карата аңларга тиешбез. Һәм мәрхәмәт белән, рәхим шәфкать белән шулай бит аларга карарга кирәк. Аларга игътибар, бездән матур сүз, шулай бит аркасыннан сөю җитеп бетми. Менә шулай иткәндә, әлбәттә, алар безгә якын, без аларга якын булырбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мисалында күрсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ибн Габбаска шундый киңәш бирә. Ибн Габбас яшь була. Ул вакытта кичкенә була, гулам дигән яшь, гулам дигән сүз ул уртача 8-9 яшьләр тирәсе. Бу инде яшүсмер дип әйтик инде. Ул аңа нәрсә ди? Аның белән бергә барган вакытта артына утыртып бара ул аны. Мулда артта барган вакытта инде артына утыртып бара. Монда да бит. Ничектер үзең белән утыртып йөрү дигән нәрсә бар. Безнең искә төшә үзебезнең кичкенә чакларында, безнең авылда үскәндә.
Без нишләдерек? Урып җыю вакытында уборка дибез инде шулай бит үзебезчә. Тракторга утырып йөридек. Машинага утырып йөридек. Нәрсә була инде? Килеп, абый утырт әле, утыр. Ни кызыгы бар инде аның име? Шул тузан эчендә машинада утырып йөрергә. Ни кызыгы бар? Ләкин безгә шул ошый иде. Алар белән әзрәк булып, менә шулай итеп йөрү. Әгәр алар шул вакытта безгә әзрәк матур сүз әйтеп куйсалар, иретеп куйсалар, бу мөхтәрәм кардәшләр әлбәттә бик әйбәт булыр иде. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям да яшьләрне утыртып йөргәндә үз янында Ибн Габбаска шәхсән шундый киңәш бирә. Я гулам, инни угаллимука калимат. Мин сиңа бер сүз өйрәтәм ди. Мин сиңа бер сүз өйрәтәм ди. Ихфазиллаһи яхфазка. Аллаһ Тәгаләне сакла, ул да сине саклар ди. Ягъни гер Алла турында уйла, Алла кушканны эшлә, һәм ул да сине саклар, ул да сине уйлар, ул да сиңа яхшылык кылыр ди. Ихфазиллаһа таҗидһу туҗахак. Аллаһ Тәгаләне сакласаң, ул синең каршыңда булыр һәр вакыт ди. Гел сиңа ярдәм итер ди. Иза саалта фас'алиллаһ, сорасаң Аллаһ Тәгаләдән сора, фа иза стаганта фастагин биллаһ. Әгәр дә ярдәм кирәк булса, ярдәм сорап Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итте. Шушы сүзләрне өйрәтте. Шушы хадис бүгенге көнгә безгә килеп җитте. Бу бик мөһим хадис, мөхтәрәм кардәшләр. Без аның бер алган идек, үзебезгә шулай бит укыганык, өйрәнгән идек без ул хадисне. Ул YouTube'та бар да ул кирәк кешегә. Ләкин аның мәгънәсе бик тирән. Аллаһ Тәгалә синең белән булса, сиңа бөтен дөнья куркыныч түгел. Ләкин Аллаһ Тәгалә сиңа каршы булса, бөтен дөнья синең дустың булса да, беркем сиңа булыша алмаячак. Шуның турында сөйли торган хадис ул. Икенче бер хадистә Муаз ибн Джабал радиллаһу анху шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга утырып барганда, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аңа шулай ук өйрәтә. Я Муаз ди, и Муаз ди. Хәл тадри хакк Аллаһи ала гыйбадихи ва ма хаккул гыйбади ала Аллаһ. Беләсеңме син ди, Алланың кеше хаклы, кеше алдында нинди хаклары бар, һәм кешенең Алла хакында, Алла алдында нинди хаклары бар икәнен ди. Һәм өйрәтә. Шулай ук анда хадис дәвам итә. Менә шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән булганда, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы яшьләргә белем бирә. Ихтибар белән шулай бит аларны өйрәтә. Теләсәң нәрсә өйрәтми? Әле берсендә мәчеттә булганда, беренче тапкыр мәчеткә килеп 21 яшь иде. Мин имам булып хезмәт итә башлаганда 21 яшь иде миңа. Яшь бит инде әле. Без намаз укыйбыз, бала чактан дөнья күргән кешеләр түгел. Шунда бер бабай бар иде мәчеттә, инде безгә өйрәтә, җегетләр ди. Сезнең ди кызлар белән йөргәнегез бармы ди? Ну, без бит инде өйләндек, укыган вакытта ук инде. Без ничек кызлар белән йөрисең инде? Хасилем мин сезгә ди. Менә ди кычаклап аласың аны ди. Китте шулай бит инде. Ул да шундый рәхәт нәрсә ул ди. Һәм дашы да сөйләде инде. Нәрсә булганын. Менә безгә шундый гыйлем биреп утыра мәчеттә. Шулай бит. Нормаль гыйлем бирә сораңа, менә бер хадис сөйли сораңа. Эй балалар, утырыгыз әле, бер хадис сөйлим әле сезгә дия сораңа, шулай бит инде. Ансы үзендә бер кызыктыр инде, шулай бит. Ансы да ни өчен дигәндә без гел мәчеттә, гел мәдрәсәдә, гел хадис өйрәнәбез дә өйрәнәбез. Амына безгә кем өйрәтсен инде? Шулай безнең бит исерек дуслар юк өйрәтергә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, олы кеше яшьләргә матур киңәш, матур бер хадислар гыйлем бирә торган булса, ул исендә кала. Ул аның исендә кала. Кичә кер машинасы ватылды инде. Кер машинасы нәрсә икән беләсезме? Стиральный машина була инде татарча. Кер машинасы ватылды. Шуны сүтеп ята хәзер. Ремонтларга кеше килде инде, сүтеп ята. Мен әйтәм, ул әйтә, вот шуның кадәр ремонт инде. Ярты машина бәясе ремонт чыга инде моның. Ремонт бәясе ярты машина тора. Мен әйтәм, бармы соң мәгънә моны ремонтлап инде. Менә мин ди байларга җөрим ди. Бик байларга ди. Ремонтларга ди. Аларның әллә качы борынгы вакыттан калган кер машиналары ди, шуны гел ремонтлап торалар ди. Яңаны алмыйлар. Аларның акчалары муеннан. Мин уйлап куйдым, әйтәм, без хәерченең малын шул
акча нәрсә бетерә икән инде. Гел әйбер алыштырабыз без. Холодильник атылса, яңаны алабыз дибез. Кер машинасы атылса, яңаны алабыз дибез, шулай бит. Аның рәтләсәң бәлки бәрәкәте дә булыр, шулай бит инде. Бер яңа биясе чыкмый бит ул. Без хәзер шулай эшлибез. Бай кеше алай эшләми икән. Ул ремонтлап җибәрә икән аны. Насын. Шуңа күрә дә иске әйберне дә шулай дә ремонтлап җибәрсәң дә, аның менә шулай иттереп бәрәкәте була икән. Монда ем янда хатын тора инде. Шул ремонтлаган кешедән сорыйм. Мәйтәм, бу кагыйдә хатын белән дә шулаймы ул, мәйтәм. Хатын искерсә, картайса, аны тоже, мәйтәм, шул ремонтлап җибәрергә кирәкме? Или алыштыру хәерлерәкме? Хатын белән тем более. Беләм инде хатын алыштырырга ярамаган. Теге, бездә бит мөселманнарда хатын алыштыру дигән нәрсә юк, просто запаска тагын алып куясың. Шулай бит инде. Бетте. Алыштырырга кирәкми? Бездә тагын да әйбәтрәк ул. Менә бер дусты 5 хатын алыштырды инде ди. Бөтенесе бер төсле икән алар ди. Шундый киңәш бирә. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кай вакытта менә шулай олы кешедән берәр матур киңәш ишетеп куйсаң, шулай бит вакытлы, урынлы булып дип әйтик, ул синең тормышыңа бик ярдәм итәргә мөмкин. Башыңда бәлки әллә инде уйлар йөридер, шулай бит инде. Һәм менә шулай бер гыйлем биреп куйса, олы кеше дөрес киңәш биреп куйса әйбәт булыр иде. Инде кичкенә балаларга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай ук гыйлемнәрен бирә. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Әбу Сәләмәнең баласы белән ашарга утыргач, бу бала ашарга маташа. Сул кулы белән инде ашарга алып маташа. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, туктады, сабыр ит. Башта ди бисмиллаһны әйт. Сәммилләһ. Кул бияминик, аннан соң уң кул белән аша ди. Ва кул мимма ялик, һәм алдыңнан аша ди. Бөтен тәлинкә буенча йөрмә ди, минем алдан, тегенең алдыннан алып шулай бит алдыңа куелганны аша ди. Менә шулай итеп, балаларга кай вакытта әйтеп кую бик мөһим. Без бүген бит яшьләргә әйтеп тә куймыйбыз. Урамда әйтәбез, менә тәртипсез балалар йөри урамда. Син барып киңәш бир, алай ярамый диген. Без үтәбез дә китәбез бит аны. Хайван, тегеләй тәрбиясез фәлән фәсмәтән ди. Туктап әйт. Улым, алай ярамый диген. Улым, син нишләп болай эшлисең диген син. Кызым, шул нишләп болай үтәсең син диген. Менә шулай итеп киңәш әйтеп куйсаң, ул әйбәт була. Безнең авылга марҗа кызы кайтты берсендә. Марҗаларның бит инде аларның әзрәк икенчерәк тәрбия. Аның итәге бик кыска инде. Безгә күңелле инде. Без авыл балалары, татар малайлары андый нәрсә күргәнме инде. Итәге кыска, эчендә теге колготки мазар юк инде. Шулай бит. Тоже бик күңелле, шәрә, рәхәт. Шуннан соң бер әби моны күреп алдыра. Кызым, сиңа салкын түгелме ди. Мин бер гамажым бар, кимисеңме соң ди. Ул аңа әйтми шулай бит, ятсыз ди. Күренә өчен синең монда бөтен әйберең ди. Шулай бит инде. Матур итеп шулай килеп, кызым, сиңа ди, салкын булса гамажым барып чыгарып бирәм хәзер ди, киеп җибәр ди. Менә шулай итеп кеше баласына да элек киңәш бирәләр иде урамда йөргәндә. Ул бит колакка керә, ул барбер. Ул аны былай гына сүгеп кенә җибәрми шулай. Әзрәк килеп матур киңәш итеп әйткәч, инде ул әйбәт. Без инде эштән генә торабыз, бар әби җирмә өйрәтеп. Все нормально ди. Тәртиптә монда бөтенесе ди. Все под контролем дибез инде. Аллаһ та үз мәчкә йөридер инде. Менә шулай итеп һаман көләсез. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шундый тормышта хәлләр бар. Шуңа күрә дә яшьләргә, мөфтирәләребезгә матур-матур киңәшләр биреп торсак, мәрхәмәт белән, шулай бит мыскыл итмичә, аның нәтиҗәсе булмый калмый. Иншаллаһ, аның дөньясы да шулай әкрен-әкрен генә үзгәрә. Иншаллаһ, русчада сөйләп алырбыз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, мы с вами сегодня говорим о воспитании молодежи, молодого поколения. Дело в том, что очень часто молодое поколение ругают. Они такие, они сякие и так далее и тому подобное. Дело в том, что они не с луны свалились, эти дети, эти молодые люди. Их кто-то воспитал. А кто их воспитал? Ты воспитал. Это твои дети. Дети твоего, так скажем, поколения. Поэтому, если они не воспитаны, конечно, ты в этом виноват. Если они воспитаны, хорошие, это тоже твоя заслуга. Вот это
мы должны прежде всего у себя уяснить. Прежде чем ругать молодое поколение или молодых людей, надо спросить себя, а правильно ли я дал им воспитание? Правильно ли я их воспитал? Однажды, буквально вот здесь в мечети говорили, может он здесь этот человек, я забыл даже с кем я говорил, рассказывает. У меня, говорит, наша, говорит, бабушка была очень набожная. Мы, говорит, с утра из клуба, говорит, возвращались, ну, под утро, получается, уже, да, когда уже светать начинает, бабушка, говорит, утром вставала на намаз. Брала, говорит, тахарят и читала намаз, а мы, говорит, из клуба возвращались. А я этому человеку говорю, понимаете, вот ваше поколение было более или менее воспитано, потому что вас воспитывало, вот такие бабушки воспитывали, которые по утрам намаз читали. А нас воспитывали кто? Кто утром не намаз читал, а из клуба возвращался. Чувствуете, говорю, разницу? Вас воспитывали набожные бабушки и дедушки, родители, а нас воспитывали вы, которые в это время утром возвращались из клуба. Соответственно, это результат. Очень часто говорят, после развала Союза все стали какими-то невоспитанными, наркоманами сразу, проститутками все стали вдруг. Да? Где они были раньше? Они всегда были. Просто результат вот этого периода, когда молодежь неправильно воспитали, он не сразу проявляется. Он проявляется через какое-то время. И это совпало с развалом Советского Союза. То есть то, что давали во время Советского Союза, то воспитание, мы получили после развала. Это результат как раз этого периода. А почему в советское время люди были воспитанные? Потому что их воспитывали дореволюционные родители, которые до революции получили религиозное воспитание и образование. Понимаете? Вот в чем фишка, грубо говоря. Все это вспоминают, сейчас вот очень часто вспоминают советское время. Вот вы вернуть те времена, тогда люди были добрые, тогда люди были хорошие, друг другу помогали. Что тебе сейчас мешает? Для этого не надо режим возвращать. Ты же, вот ты, как человек, ты можешь быть добрым. Почему тогда люди были добрые? Потому что твои родители были добрые, они воспитанные были религиозными людьми. А почему ты сейчас не добрый? Потому что тебя воспитывал коммунист, атеист. Поэтому ты сейчас недобрый. Ты впервые грех где попробовал? Первый грех где пробовал советский мальчик или девочка? Скажите мне, где он пробовал первый грех? В пионерлагерях. Правильно? Первый раз девушек тискали там, первый раз там курили, самогон варили и тому подобное. Хотя эти места предназначены для чего? Для воспитания молодежи. Но оттуда люди возвращались уже взрослыми, так скажем, познав эти грехи. Вот поэтому дело ваше соглашаться или нет, но это по наблюдениям так получается у нас. Поэтому все дело в наших руках сейчас. Если мы хотим что-то поменять, какое-то воспитание дать, надо начинать сейчас, конечно же, с себя и со своих детей, с молодежи, чтобы потом в будущем увидеть вот этот результат. Увы, даже мусульманским детям этого воспитания не хватает. Не хватает внимания. Взрослых, да, иногда мы пропускаем какой-то момент. Иногда мы к детям относимся слишком жестко, пока они маленькие. Иногда мы относимся к ним слишком ласково, когда нужна жесткость. Иногда мы думаем, что наши дети, они еще маленькие, а они оказываются уже взрослые. Вот эти периоды иногда мы можем проморгать. Поэтому надо понимать, каждое воспитание в свое время давать. Несколько пунктов есть по этому поводу. Например, что мы можем сделать для нашего ребенка? В первую очередь дать хорошее имя. Первый наш долг – это дать хорошее имя нашему ребенку. Второе, что мы можем сделать по ханафитскому мазхабу, это не считается даже сунной, но если есть возможность, мы можем это сделать акику. Поблагодарить Аллаха за рождение этого ребенка. И зарезать курбан, барана.
За мальчика 2, за девочку 1 барана. Если это мальчик, мы можем сделать и должны сделать обрезание этому мальчику. Мы не должны говорить, там вырастет, потом сам посмотрит. Нет, пока ребенок под твоей ответственностью, ты должен все это лишнее убрать. Да? Слишком много не надо, конечно, тоже. Но эти моменты мы должны уже сделать. Не надо не жалеть, не, так скажем, философствовать в этом вопросе, потому что это наш долг перед ребенком. Что еще мы должны сделать? Мы должны научить этого ребенка. Халяль, харам. Что можно, что нельзя. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Муру аулядакум биссаляти вахум абнау саб'a синин». Приказывайте своим детям читать намаз, когда им будет 7 лет. Приказывайте, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Все. С 7 лет ребенку можно приказывать. До 7 лет еще только нежностью и лаской. Да? Можно сказать: давай садись с нами, вот намаз почитай. 5-летний ребенок, 4-летний. Конечно, он будет играть. Пару саждя сделает и убежит, правильно? Или в другую сторону будет делать намаз. Он маленький еще. Но с 7 лет мы можем сказать уже: так, иди сюда, садись. Бери тахарат, все. Здесь уже поблажек нет. Чувствуете, как пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит? Каждый возраст нужно вовремя замечать. Ты должен научить этим вещам. Нельзя 7-8-летнему ребенку уже снисходительно говорить: ну ладно, поиграй пока. Ладно, поиграй пока. Нет, все, он уже большой, он уже понимает, что хорошо, что плохо. Осознанно уже делает. И что говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «Вадрибухум алейхи вахум абнау ашра синин». И когда им исполнится 10, и они не будут читать намаз, ты можешь их уже ударить даже. Ты можешь их ударить. Ну как ударить? Ну понятно, как ударить, да? По мягкому месту слегка. То есть чуть показать, что ты сердишься за то, что они намаз не читают. Потому что в 10-летнем возрасте они уже делают осознанно это, пропускают намаз. И когда уже этот 10-летний возраст приходит, надо разделять их в постели, то есть девочку и мальчика. Ну и мальчиков, конечно, разделять тоже хорошо. Будет правильно. Потому что они взрослые уже. Идет половое созревание. И им, и вот эти вот вопросы интимные уже надо разделять. Надо уже детям объяснять. Не надо ходить перед другом нагишом. В баню ходите, все, надо закрываться. Вот эти вещи надо учить детей. Потому что потом они вырастут такими. Взрослыми станут, у них стыда уже никакого не будет. Ты не сможешь потом взрослому человеку объяснить, что в бане мужчины должны быть закрыты. Зачем? Всегда так мылись. Ты чё? И все. Как ты ему объяснишь? Да никак потом ты ему не объяснишь уже. Потому что он потеряет стыд к этому возрасту. Поэтому вот эти моменты ты должен уже тоже учить. Что еще? Конечно же, выбрать ему хорошую жену. Когда придет время жениться, ты должен выбрать ему хорошую жену. Ты должен это делать, а не он. В 18-20 лет как он может выбрать хорошую жену себе, мальчик или девочка? Пойдет на улицу, где он, как он? На лбу не написано? Хороший, плохой, хороший, плохой. Было бы очень просто. Нет. В этом возрасте выбираешь уже эмоциями, чувствами. Ага, понравился, ага, прикольно. Ага, цветы подарил, айфон подарил, да? Все, значит, любит. Значит, любит. Он не любит, ему другое нужно. Сказал бы я сейчас. Стыдно, да? Что ему нужно? Представьте себе молодыми. Когда дочка твоя, например, куда-то уходит на свидание с каким-то мальчиком, ты себя представь молодым. Что надо этому мальчику от этой девочки? Сразу говоришь: сиди дома. Да? Я знаю, что у них на уме. Сиди дома. Ты должен эти моменты проследить. Если время пришло, женитьба или замужество, все, выдавай замуж, жени, твоя обязанность. Найди, поищи знакомых среди друзей. Все. Иначе они найдут себе кого-то, какого-нибудь охламона приведут, и потом всю жизнь мучиться тебе.
Вот сейчас в современном мире все женятся по любви. Все сами выбирают, никого не заставляют. Все сами выбирают. Я сам выбрал, все тоже, все сами выбрали. Папа, мама, никто не давил на нас. А 80% разводов в России. Хотя все сами выбирают. Раньше сами не выбирали, даже подчас даже не любили, но все жили. Детей растили. Вот в чем разница, дорогие друзья. Вот эти моменты, к сожалению, наше поколение, ничто из этого у нас не выполнено было. Из этого. У нас нехорошие имена. Ну, кто жил, например, в Таджикистане, в Узбекистане родился, у них еще давали хорошие имена. Кто родился здесь, у нас у молодых в основном нехорошие имена, не мусульманские. Какие-то европейские у нас имена. Сейчас уже все поменяли, альхамдулилля. Многие, да? Но у нас, нам имя неправильно давали. Потом, а в Рязани многим не сделали, особенно городским. Правильно? Все так и осталось. Акиху сейчас мы сами совершаем за себя. Тогда акиху и не знали, ну ладно, это мы опустим, потому что по ханафитскому масхабу тут другой момент. Кто нас женил, замуж выдавал? Никто. Сами в клубе находили. Там, на дискотеке, кто классно так трясся, значит, это уже наша судьба, да? Под музыку, когда хорошо танцуют, это значит наша судьба. Правильно? Сами так и выбираем. Кто-то мне сегодня сказал, да, что он хочет видеть в девочках. Кто это был? Сказать по имени? Не надо, да? Не надо. Вот так мы и выбираем. Чтобы можно было где-то поддержать, ухватиться, а потом жить начинаешь, оказывается, этого недостаточно. Вот так, дорогие друзья, мы, к сожалению, у нас этого не было. И что ожидать от нашего поколения? Поэтому мы сейчас сами уже эти моменты должны исправлять. Конечно же, еще мы должны давать советы чужим детям. То есть, когда есть чужой ребенок, не надо отгораживаться, мол, это чей-то там ребенок. Нет, подойди, сделай замечание, если не прав ребенок. А если твоему ребенку сделали замечание, скажите спасибо. Правильно? Потому что ты не все видишь, а чужие видят. Приди, скажи, нехорошо, неправильно. Раньше воспитывали все кругом рядом, мы старших людей, то есть перед любым старшим мы боялись там что-то плохое сделать, потому что все воспитывали, старались, не делай так, все говорили. Вот. Поэтому обязательно, конечно же, это тоже нужный момент. Ну и, конечно, молодых детей надо приучать к знаниям, к обществу ученых. Они должны приходить в мечети, должны слушать какие-то уроки, любить ученых, уважать их. Все зависит от тебя, как ты относишься к этим ученым. Так относятся и они к ним. И, соответственно, уже то, что ты не сможешь дать своим детям, даст этот ученый эти уроки. Абу Ханифа, рахимахуллах, например, отдал своего ребенка Хаммада кому? Ученым отдал. Он сказал, привез на урок Корана ребенка и сказал, научите его суре Фатиха. Он что, сам что ли не мог? Мы сейчас такие специалисты, мы уже Фатиху знаем. Он знал арабский, но он отдал своего ребенка, будучи ученым, да, учителям. А мы уже такие специалисты, мы сейчас сами учимся уже ребенка. И Фатиха, и всему остальному. А он отдал ученым, учителям отдал, потому что иногда отец, даже будучи каким большим ученым, не справляется. Ребенок смотрит на отца как на отца, а не на как учителя. И поэтому иногда нуждаемся в учителях. Вот таким образом, дорогие друзья, мы можем уже своих детей через учителей тоже воспитывать. Кое-что им привить, то, что мы не можем. И учителю проще объяснить что-то. Иногда родителям тяжело. Иногда молодые люди, дети в штыки воспринимают любую критику от родителей. Вот это все этапы и методы воспитания детей. Сейчас у нас очень такой момент важный в нашей жизни. У нас дети маленькие появились, альхамдулилля. И они родились в исламе. Они родились в никахе. И у многих из нас жены, альхамдулилля, мусульманки. Чего у нас, так скажем, у нас в детстве не было таких вещей. Сейчас мы приезжаем к родителям,
родители могут выпивать у нас, а мы намаз читаем. Понимаете, как это все поменялось? Наша жена, например, в платке, а мама не в платке. И причем уж не хочет даже одевать. Упорно. Бывают такие моменты. Но мы новое поколение. Мы сейчас узнали уже то, чего не знали наши родители. Они в этом не виноваты. Нет, мы их не критикуем. Но мы своих детей уже должны правильно воспитывать. Не так, как нас воспитывали, а уже вот этими методами исламскими и мусульманскими, чтобы они, естественно, росли правильно. Вот такие моменты, дорогие друзья. Время идет. Много еще можно рассказывать, альхамдулилля. Но это лишь затравка. Затравка, чтобы мы не расслаблялись и всегда следили вот за этими вещами. Не просто ходили на работу, да, а еще понимали, что детей своих надо воспитывать. Помимо того, что кормить, одевать надо еще и воспитывать. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.